Нәҗип Мадияров сабакташларга. Үтеп барса да гомер еллары, ерак калса да мәктәп юллары, дөрли күңелдә әле бүген дә ул вакытларның якты уйлары. Ул еллар инде кабатланмаслар. Кайда сез хәзер, эй сабакташлар? Кайда соң кайда? Шау-гөр килешеп, уйнап, көлешеп, укыган чаклар. Һәр көн диярлек күрешә идек, һәр шатлыкны без бүлешә идек. Һәр вакыт шулай дуслык, татулык торсын яктырып диешә идек. Исләргә төшеп, хисләргә күчеп, сагындырасыз, эй сабакташлар. Сагындыра гел, шау-гөр килешеп, уйнап, көлешеп, укыган чаклар. Кайда сез хәзер, эй сабакташлар?